Бүген без күп балалы мөселман гаиләсендә менә ничек яшәп яталар икән. Әнисә ханым белән Марсель әфәнденең җиде баласы бар. Хәерле көн, әссәламәгаләйкүм, Әнисә ханым. Алейкум ассалам. Мин Әнисә инде. Монысы менә минем кечкенә кыз. Миңа 45. Әнисә ханым, һәм менә 45 яшьтә инде сез җиде бала анасы һәм бу җиде бала үзегезнеке, шулай бит асрамага алмаганнар. Юк. Кияүгә чыкканда 18 яшь иде. Менә 19-да бу олы малаемны таптым инде. Исәнмесез, Тимербулат булам. Миңа 27 яшь тула. Минем 5 5 сеңлем, 5 энем һәм бер сеңлем бар. Бүген өйдә кемнәр? Бөтен баладамы? Юк. Менә бу Галиәскәр була. Сөйләп күрсәт, ничәнче класста син? Мин дүртенче класста, миңа 7 яшь. 7 яшь. Ә сиңа? Мин Исмәгыйль, мин бер класска. Беренче сыйныфта укыйсың, шулаймы? Я миңа 7 яшь. 7 яшь. Мәрьям, ә Мәрьямгә ничә яшь? 2. Алты малайдан соң Мәрьям туган. Әйе, актык кыз. Актык бала кыз булып туды. Мәрьямны иркәлисезме? Шулай инде, бездә кыз кыз бала күргәнебез юк иде. Ничегрәк кыз бала белән? Башкача инде. Үзенчә, үзенчә. Тимербулат, ә син ничә яшьтә өйләндең? Мин 24 яшьтә өйләндем. Эшлисеңме? Строительный университет бетердем. Шуннан соң стройкада эшли башладым инде, мастер булып. Шуннан прораб булдым. Таныштыр әле гаиләң белән. Менә бу минем хатыным була, Айгөл. Айгөл, әссәламәгаләйкүм. Малаегызга? Әйе, малаем Сөләйман. Сөләйман, ә Сөләйманга ничә ай? 5 ай тулды, менә 6 ай була, Алла бирсә. Танышуыбыз инде интернетта булды. Хәзер күп яшьләр шулай тормышларын коралар дип уйлыйм. Безнеке дә шулай булды инде менә. Миңа да 18 яшь иде чыкканда. Әз генә курыктым инде, аннары Аллага шөкер, бик әйбәт булды бөтенесе. Ә болай укый алдыңмы соң? Ие, 2 ел укыдым да, менә икенче курстан соң бала таптым да җәй көне, 20 елны һәм пока академ алдым, академический елны алдым. Өйләнү бит инде ул шул гомер итү. Гомер дә инде була, төрле хәлләр, шуңа күрә сабыр булырга кирәк. Энеләреңне ничек син менә әтиең белән бергәләп тәрбияләдеңме? Ничек булды менә күп балалы гаиләдә авырлыклар булмадымы? Булды инде төрле хәлләр, но тырыштым инде булышырга әти-әниемә. Олы бала булгач, булышырга туры килде инде. Үзебез без квартира алдык менә Дербышкада, моннан якын торабыз инде. Әти-әниләрең белән аралашасыз инде, шулай бит? Әйе, монда җәй инде. Әнисә ханым гадәттәгечә кухняда кайнаша. Күрәсез, нинди тәмле пироглар да пешереп куйган. Тәмле-тәмле. Гаилә зур. Ире кайтышка тортлар да әзерләп куйган Әнисә ханым. Әнисә ханым, хәзер сез нәрсә эшлисез? Бу зур бәлеш чыгарга җыенам менә. Сезнең бүген бәйрәм? Бергә җыелдык инде менә бөтен гаилә белән. Әнисә, әйт әле, мөмкин булса, ничек курыкмыйча 7 бала алып кайтарга булдың, ә? Без дингә килгәнче 2 бала белән шул теге стандарт инде шулай калырбыз дип уйлаган идем инде. 2 бала ничектер теге җиткән кебек. Аннары өченчесен теге кыз табасы да килде инде ул вакытта. Өченчесен табырга уйладык. Баязитка менә 16 яшь, 15 яшь тула. Аннары дингә кереп киттек. Намаз укый башладык. Һәм бер-бер атлы тагын 4 бала туды инде. Балаларның мин кечкенә чакларын бик яратам. Менә үстерергә яратам балаларны. Ирем дә бер кайчан да ни булмады, каршы булмады балага. Авырсынмыйбыз. Син иреңнең җилкәсенә генә салынып ятмыйсың, күрәм, бәлешләр пешереп тә сатасың диләр, шулаймы? Шулай. Тормыш бөтен нәрсәгә өйрәтә. Әйе. Миңа инде күп кеше бик тәмле пешерәсең, бик тәмле пешерәсең, миңа да пешереп бир әле, өйрәт әле дип теге рецепт сораучылар шулай бик күп булган инде. Шуңа күрә әйдә пешереп бирим дип тотынган эш иде. Ошаткачтын тагын сорыйлар. Менә шул. Көненә ничә бәлеш пешерергә туры килә? Ну, зур бәлешне дүртне обычно пешерәм инде. Менә заказ була, дүрт зур бәлешкә. Менә, хөрмәтле тыңлаучыларым, көненә дүрт бәлеш пешерүче Әнисә ханым. Пешереп бетерергә лә. Төшкә хәтле дүрт бәлеш пешерүче Әнисә ханымны күрәсез экраннарда. Шулай гына түгел, әле бит әле балалар мәктәптән кайтышка да тәмле-тәмле ризыклар пешереп өлгерә кирәк. Ничек өлгерәсез, ә? Вакытны дөрес итеп бүлергә кирәк. Шуның белән өлгерәсең инде аннары. Теге бер эшне, тотынган эшне бер жолы эшләп, урынына куеп әйберләрне. План буенча инде. Көне буе план буенча бара эш. Шуңа күрә өлгереп була. Ә хәтерлисеңме, беренче тапкыр камыр ризыгы пешергән вакытыңны? Сиңа ничә яшь иде? Миңа шул 18 булгандыр инде, кияүгә чыккач пешереп карадым инде беренче тапкыр. Без атна саен кайтайык инде авылга. Кайсы авылга? Биктау районы Битаман. Зур Битаман авылында. Минем килендәшем дә бик оста. Мине күбрәк шул өйрәтте инде. Әни, үз әнием дә өйрәтте. Аннары инде монда теге 18-дә үк килен булып төшкәч, килендәшем бик оста шул, ул өйрәтте. Киңәш бирсәгез иде, менә күп кенә тыңлаучыларым, бәлки сезнең киңәшкә колак салып, балаларын ничек намазга өйрәтергә, ничек исламга якын китерергә, бармы сезнең Анысы белән күбрәк киңәшләрегез? безнең әтисе шөгыльләнә инде, ул теге дин сабаклары белән. Ну, күбрәк шул бергә-бергә намаз укудан алар өйрәнә инде. Кечеләп теге 7 яшьтә өйрәт, 10 яшьтә таяк белән дигән принциптан чыкмыйбыз без. Әкренләп кенә үзләренә сеңдерәбез теге. Кечеләү юк андый. Үзләре аңлап киләләр, димме. Осознанно дип әйтелә инде русча булган. Заманча җиһазландырылган коттеджда яшисез. Димәк, ирегез яхшы эшли, шулаймы? Тырыша инде ул да. Теге былай эштә эшли инде ул. Әлегесе вакытта IT лицейда зам директор булып эшли. Но зарплатка гына былай нитеп булмый. Аның үз фирмасы да булды инде. Төрле вакытта төрле-төрле фирмалар белән идарә итте. Аннары җәй җитсә, шул эш алып, строительный эшләр белән шөгыльләнә инде, өйләр төзеп-төзеп тә сатты инде шул теге. Тормыш алып Тормыш барырга алып тырыша бара, инде. Ие, тырыша инде, каян ничек булдыра ала. Әссәламү галәйкүм, Марсель әфәнде. Әссәлам. Менә без хозурланабыз, сезнең шуның хәтле зур гаилә. Сез үзегезне бәхетле саныйсыздыр, шулай бит? Әйе, без шул балалар белән куәтләнәбез инде, көчләнәбез. Көчлеләнәбез, аларны тәрбияләү бер яктан җиңел дә түгел. Икенче яктан, тәрбияне күргәч шатланасың инде. Сагындыгызмы әллә? Менә Мәрьям дә сагынган кызым. Ой, Исмәгыйль. Исмәгыйль гел шулай каршы ала инде күбрәк. Исемнәрне балаларга кемнәр сайлады? Сез Күбрәк мин үзегезме? инде. Хатын да, менә Исмәгыйльне инде хатын сайлады ахры. Тимербулат олы малайыбыз Шамил. Аннан Баязид дип куштык. Без кыяфәтенә дә карыйдыр идек баланың. Исем кушканда болай гына түгел. Кайсыдыр исемне кушарга телисең, балага карыйсың да килешми кебек. Андый хәлләр дә булды. Аннан ул исемне кушмадык. Бүтән исем уйлап, менә күбрәк килешә икән бу исем дип, шулай кушкан да булды менә Нурисламга. Нурислам кая ул? Нурислам безнең шундый кара чәчле түгел инде, сарырак шундый. Әле бөтен балалар да өйдә түгел бугай. Юк, Баязид кая соң ул? Баязид дәрес хәзерлидер инде. Бөтенесе дә өйдә инде, Шамил гына өйдә юк безнең икенче малай. Ул Ау, бит инде кайда? зур. 20-дән артык аңа. Әйтсәгез иде, ата кешенең бала тәрбияләүдә, гомумән гаиләдәге роле турында. Ну, ата кеше инде баланы күбрәк дин буенча караганда 6-7 яшьтән тәрбияли башлый. Шул вакытта бала хатын-кыз арасыннан ирләр арасына керергә тиеш, дин буенча. Анда бит инде ул шул 12, 13, 14 яшькә җиткәч, башка яктан да өлгерә башлый. Аның яше дә үзгәрә, характеры да үзгәрә. Менә шунда инде әти кеше өйдә күп булмаса да, күбрәк ирек тәрбиясе кирәк инде аңа ул вакытта инде. Булышып, эшләргә булышып, шунда эштә дә, эштә тәрбияли баланы. Сез балалар белән бергә уйнарга, алар белән шөгыльләнергә вакыт табасызмы? Сез бит гел эштә. Вакыт табырга тырышабыз инде. Тырышмасаң юк, вакыт юк кебек ул, булмый да ул. Инде ниндидер эшләрне калдырып, шулай оештырсаң гына андый әйберләрне. 7 бала. Сез хыяллана идегезме күп балалы гаилә корырга? Алай уйлаган юк иде баштан. Алай юк. Аның хәтле бала булыр дип уйламаган идек, берсен генә әйткәндә. Аллаһ Тәгалә насыйп иткән шулай. Насыйп итте безгә. Әле бит сез яшьләр әле, Алла бирсә бәлки 10-га да тутырырсыз. Кем белгән инде, бар да Аллаһтан. Бездән күп тормый. Балалар тәрбияләүдә башка әтиләргә киңәш итеп әйтә алам инде. Бергә, мәсәлән, өстәл артында утырып кына тәрбияләп булмый баланы. Анысы да кирәк. Дәресләрен хәзерләгәндә дә. Әмма физик эшләр эшләгәндә, бакча эшләре, өй алды, ишек алды эшләре эшләгәндә балалар белән җиңел булмаса да эшләргә, аларны алып чыгып бергә эшләгәч, шунда да нык тәрбияләнә бала, шунда үзара мөнәсәбәтләр ныгый бала белән. Ул инде табигатькә ял итәргә чыксаң да, аларга инде шул һөнәрләр өйрәтергә тырышасың, үзләренчә үз эшли алганнарын үзләре эшләргә тиеш кеше, һаман кеше яллау түгел. Ул вакытта да әниләрен, менә әти-әнине хөрмәт итүдә дә без әтиләр әнигезне хөрмәт итеп дип әйтергә тиеш, итегез дип. Ә әни кеше әтиегезне хөрмәт итегез дип тәрбияләсә, шунда була. Әти-әнигә ихтирам, әти-әнигә ихтирам булса инде картлык көндә дә әти-әни тыныч була ала. Дин исламны өйрәткәндә дә ике яктан да кирәк. Әнисе дә яннарында булганда әз-әзләп кертергә тиеш. Мин инде махсус дәресләрдә уздырганым бу, уздырам, вакыт булганда тырышам. Арсаң да бераз ял итеп алгач, дин ислам дәресләре бирергә дә тырышам, үзем белгәннәрне, үзем укыгач. Мөхәммәдә дә укымыйм үзем. Ә сез балаларыгызны нинди юлдан китер дип уйлыйсыз? Дин юлыннанмы, һөнәр белгечләре булырлармы? Дин юлыннан китәр дип алдан әйтеп булмый инде ул алай. Һөнәр бәрбер кирәк. Дин юлыннан китсә дә ул, мәсәлән, аның һөнәре булырга тиеш. Ул үз тормышын үзе алып бара торган һөнәре булмаса, акча эшләргә баланы өйрәтмәсәң, ул тулы тәрбия булмый. Ул балага тулы тәрбия бирелмәгән була. Ул мескен хәлдә калып йөрергә тиеш түгел, үз көнен үзе күрә белергә тиеш. Ситуация төрле була бит, төрле хәлләр була. Шуңа күрә ул ягын без карарга тырышабыз. Һөнәрсез ярамый. Әйдәгез, балалар, бу хәтле зур итеп җыелгач бөтенегез, әнә абыйларыгыз да килгән кунакка. Без бер ашар алдыннан дога кылыйк инде. Шул гадәт бар инде безнең, яхшы гадәт итеп алдык инде без аны. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Тәбәрәкәлләзи биядихил мулку ва хуа аля кулли шәйин кадир. Әлләзи халакал маута вал хаята лияблиякум әйюкум әхсану амала ва хуал газизул гафур. Әлләзи халака сәбга самавати тибаqa ма тара фи халқир рахмани мин тафаут. Фарҗигъ басара хал тара мин футур. Субхана раббика раббил ғиззати гамма ясифун. Вассаламун галал мурсалин. Вальхамдулиллахи раббил галамин. Илаһи амин. Я Раббым, шушы укыган Коръән аятьләренең хасил булган савабын сөекле пәйгамбәрем Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең рух шәрифләренә ирештерсәң иде. Укыганда киткән хаталарны үзең киң рәхмәтең белән гафу әйләсәң иде. Я Раббым, барлык мактауларыбыз үзеңә генә булса иде. Я Раббым, Ходаем, шушындый Мул табыннарда без утырабыз. Үзеңнең рәхмәтең белән, я Раббым, үзеңнең бәрәкәтең безгә, бәрәкәтеңнән безне аермасаң инде, я Раббы Ходаем. Шушы балаларыбыз итагатьле, тәүфикле, динле, намазлы, зәкят түләүчеләр, хаҗ кылучылар булсалар иде. Илебезне, дөнья, илебезне, динебезне куәтләүчеләрдән булсалар иде, я Рабби Ходаем. Шушы табыннарда утырган кебек безгә Җәннәт табыннарында да бергә очрашып утырырга насыйп әйләсәң инде, я Раббым Аллаһ. Раббана атина фид дөнья хәсәнәтән хәсәнәтән фил ахирәти хәсәнәтән ва кина азабаннар бирахмәтикә я әрхәмәр рахимин. Аллаһу акбар. Амин. Әйдәгез, бисмилла, авыз итегез, чәйләр эчегез. Аш ясагыз килгәндер инде. Әнә әниегез пешергән тәмле итеп. Без Әү, кызым. Апельсинны эчергәме? Гаиләдә безнең өйдә татарча сөйләшү кабул ителгән. Ну, без бит инде авыл кешеләре. Авылдан килгән, шуңа күрә беренчедән телне саклап калу кирәк. Иң мөһиме шул инде, телне саклап калсаң, милләтеңне саклап калып була, гаиләңне саклап калып була, нәселеңне саклау була ул, нәселең дә таралмый. Безгә инде әби-бабайлар шулай, әтиләр шулай әйткән. Без шуны мирас итеп сакларга тырышабыз, шул әйберләрне. Әнисә ханым, менә күп балалы гаилә буларак нинди дә булса льготадан файдаланасызмы? Материнский капитал инде анысы теге икенче балага бирә торганы безнең дүртенчесенә эләкте. Нурислам тугачтан булды ул анысы. Аннары биш бала вакытында җир дигән әйбер чыкты инде, аны алдык. Барып шаккаттык, ул урман эчендә безнең. Кайсы районда? Каймар дип атала инде ул, Биктау районы. Но Чернышевский Чернышевка ни инде ул? Авыл савыты дип атала инде. Авыл җирлеге. Анда кайчан цивилизация бар, анысы әле билгеле түгел, наверное. Бер кешегә дә. Шулай ята инде шунда. Аннары теге по малоимущим чыга инде бала саен. Ул 1600-гә җыела 5 балага. Дорожныйлар бар инде. Аннары менә берсе 3 яшьтән 7 яшькә кадәр дигән категориягә эләгә. Ансы 4600. Сездә күп балалы анага бирә торган медаль дә бардыр. Күрсәтсәгез иде шушы медальне. Юк, әле мин аның артыннан йөрмәдем дә, алмадык та әле. Бердән кечкенә балага 3 яшь тулырга кирәк диделәр. Шуңа күрә менә һәм мартта Мәрьямгә 3 яшь тула. И бөтен балаларның документларын җыярга, характеристикалар бик күп икән әле аның теге не, мәшәкате. Ә ул медальнең берәр файдасы булыр микән соң? Единовременный 50 мең бирәләр бугай инде. Сезгә медаль ул 7 бала. Рәхмәт. Исән сау тәрбияләп үстерергә язсын, бәрәкәтен, рәхәтен күрергә насыйп булсын балаларыгызның.